Шоу-біз тапшыруының чираттагы чыгарылышын сезгә мин Лилия җиткерәм. Татар эстрадасында нинди хәлләр бар икән? Хәзер барысын да сөйлим. Лилия Хайруллинаның беренче белеме икътисадчы икән. Шушы көннәрдә Instagram аккаунтында аның ит комбинатында йөргән фотосурәте пәйда булды. Җырчы кызның беренче эше шунда булган икән. Без бу турыда Лилияның үзе белән сөйләшергә булдык. Белемем буенча мин икътисадчы һәм институтны тәмамлаганнан соң бер елга якын мин эшләп алдым менә профессиям буенча җитештерү өлкәсендә Сарман ит комбинатында. Мин анда башкарма директоры идем, отчетлар ясый идем, счетлый идем. Барыбер иҗат үзенекен итте. Бәлки инде ул теге кан белән кергәндер, иҗат гаиләсендә тугач, ничектер күңелгә шул эш якынрак һәм хәзерге вакытта инде мин тулысынча сәхнәдә иҗатта. Күпләребезнең яраткан җырчысы Рөстәм Асаев гаиләсе белән фотоларны Instagramына урнаштырды. Бүгенге көндә җырчы Төркиядә тормыш иптәше һәм балалары белән ял итеп йөри. Рөстәм абыйга да, аның гаиләсенә дә матур яллар теләп, эфирыбызны алга таба дәвам итәбез. Кәрим Тинчурин исемендәге театр артистлары сезне Сабантуйга чакыра. 17 август Теләче районында узачак әлеге шәп тамашага килегез дуслар. Сабантуйны яраткан артистларыгыз белән бергәләп уздырыгыз. Автор башкаручы, композитор Зөфәр абый Хайретдиновның күптән түгел генә туган көне булып узган иде. Татар эстрадасы җырчылары белән кичә шул туган көнне бәйрәм итү булды. Бәйрәмнән фотолар күп кенә артистларның социаль челтәрендә барлыкка килде. Кунаклар арасында Рәфинә Ганиуллина, Рәзил Камалов, Лилия Муллагалиева, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов һәм башкалар да бар иде. Шоу-бизнес яңалыклары шуның белән тамам. Мин Лилия сезгә бар яңалыкларны да сөйләдем. Шоу-біз йолдызлар турында барысын да беләбез.